أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр. Инде Гыйбадәтел Исламиядән намазның казасы дигән бүлектә, ягъни вакытында укылмаган намазларны үтәү. Биш вакыт намазны вакытында уку ул фарыз әлбәттә. Фарыз. Намазны сәбәпсез калдыру ярамый. Тыелган. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә безгә биш вакыт намазны биш вакытта шушы үзенең вакытында төгәл иттереп үтәргә билгеләп куйды. Ләкин әгәр дә бер намаз үз вакытында укылмыйча калса төрле-төрле сәбәпләр белән, аны ахырында каза кылу тиешле була. Каза дигән сүз, ягъни гамәлне вакыты чыкканнан соң үтәү дип атала, каза кылу. Ни өчен каза кылу? Кайбер кешеләр әйтәләр, хәтта инде Коръән тәфсирләрендә дә язучы булды. Мәсәлән, Ногман Ногмани тәфсирен чыгарган вакытта шунда өстәмә кертеп куйдылар, намазның казасы юк дип. Күп вакытта намазның казасы юк дип. Намаз, кабатлап әйтәбез, үз вакытында үтәлергә тиешле, ул фарз, вакытында үтәлү. Ләкин төрле-төрле сәбәп белән калуы мөмкин. Төрле-төрле сәбәп белән калгач, намазның казасы булмаса, аны аннан соң ахырыннан үтәмәсәң, өстеңдә кала. Өстеңдә калмасын өчен, Нәкир белән Мөнкир сине кабердә үк җәфаламасын өчен, син аны каза итеп, аны өстеңнән җаваплылыкны төшерергә тиеш. Кайчан да булса, кайчан мөмкинлегең бар. Авырып китә кеше, онытылып калдыра, мәсәлән, кыш көннәрендә. Күп кешенең икенде намазы онытылып кала. Укыдым кебек хис итә. Кайбер кеше ахшамны да онытып калдыра. Тормыш белән бик каты бәйләнгән, тормыш белән ашыга, бәрелә, сугыла йөргән вакытта онытып калдыра. Шуңа күрә каза юк дигән нәрсә, намазның казасы юк дигән нәрсә, әлбәттә, дөреслеккә туры килми, чөнки өстебездә җаваплылык кала, аны үтәргә тиеш булабыз. Үтәмәсәк, сорау, сорымлы булабыз, ягъни җаваплы булабыз, аның өчен соралачакбыз. Үтәсәк, аның өчен әҗер савабы киләме соң дигәндә, әлбәттә, өстебездән төшерәбез, ләкин әҗер савабы мәсьәләсендә инде Аллаһ Субхана Тәгалә үзе белүче. Вакытында үтәлмәгәч, әлбәттә, әҗер савабы бармы, юкмы, без аны белмибез. Валлаһу әгъләм, Аллаһ Тәгалә Эр-Рахманур Рахим. Шуңа күрә ул белүче. Иртәнге намаз кояш чыкканчы укылмый калып, өйлә вакыты җиткәнчә каза кылынса, сөннәте дә, фарызы да каза кылына. Әгәр өйлә вакыты җиткән булса, өйлә вакытыннан соң искә төшсә, ул вакытта инде фарызы гына каза кылына. Иртәнге намазның кайбер кешеләр әйтәләр, кояш теге чыкканча дип түгел, өйлә намазына кадәр вакыты бар. Шуңа күрә кояш чыккач та укырга ярый дигән бер ялгыш фикер бар. Иртәнге намазның вакыты кояш чыга башлаганча кадәр. Таң атканнан алып, кояш чыга башлаганча кадәр иртәнге намазның вакыты. Шул вакытта өлгерә алмасаң, кояш чыкканнан соң өйләгә кадәр син аны каза кылырга тиеш буласың, сөннәтен дә, фарызын да. Ни өчен сөннәтен? Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә, әгәр дә сез иртәнге намазның сөннәтенең кадерен белсәгез иде, аны бер вакытта да анарга битараф булып, анарга җиңел караш булмас иде сезнең, ди. Чөнки ул бик кыйммәтле. Иртәнге намазның сөннәте бик кыйммәтле, сөннә муәккәдә. Шулай ук менә өйлә намазының дүрт рәкәгать сөннәте һәм фарыздан соң тагын ике рәкәгать сөннәте ничек сөннәт муәккәдә, ягъни ваҗибка якын дәрәҗәдә булган кебек, биредә дә шулай ук иртәнге намазның сөннәте. Ләкин инде әгәр дә без өйләгә кадәр намаз кыла алмасак, өйлә үтеп китте, исебезгә төште, минем бит әле иртәнге намазым укылмаган дип, ул вакытта әлбәттә фарызын гына кылабыз. Өйләгә кадәр иртәнге намазның сөннәтен һәм фарызын каза кылганда тагын нәрсә кирәк дигәндә, сөннәт булып тора, сөннәт муаккәдә, катгый рәвештә түгел, ләкин сөннәт булып тора, әдәп булып тора, азанын да һәм инде камәтен дә шулай ук әйтәбез. Азанын да әйтеп, камәтен дә әйтеп каза кылабыз. Башкаларында инде, әлбәттә, берничә намаз калган булса, бер азан әйтәбез, ләкин фарызларын камәт әйтеп, шулай каза кылабыз. Шулай ук иртәнге намазыннан кала башка намазларның фарызлары гына каза кылына. Өйлә намазы калды исә, укылмыйча вакытыннан тыш, вакыты үтеп киткәннән соң искә төште исә, аны каза кылганда бары тик фарызын гына кылабыз. Икенде намазы шулай ук, сөннәт намазлары каза кылынмый. Шулай ук ахшам, шулай ук ястү. Җомга намаз, җомга намазын укый алмаган кеше җомга намазына өлгермәде. Җомга намазына килә алмады. Ул җомга намазын каза кылмый, әлбәттә, ул көнне өйлә намазын укый. Өйлә намазын укырга тиеш була. Гает бәйрәм һәм таравих намазлары үз вакытында укылмый калсалар, алар соңыннан каза кылынмый бер вакытта да. Кайбер кешеләр биредә гаеттән соң җәмәгать укып бетерә, бөтен халык җыелган, бөтен мәхәллә җыелган. Инде шушы өйлә вакыты җитер алдыннан кайбер җегетләрме, анда олы абзыйлармы килеп, минем гает намазы укылмаган иде, мин гает намазын укып алыйм әле дип, бер үзе яки бер-ике кеше, яки бер өч кеше җәмәгать булып гает намазы укымакчы булалар. Гает намазының укыла торган әдәбе ул да булса, сөннәте, ваҗиб буларак инде ул, о, теге җәмәгать белән, мәхәллә белән уку. Мәхәллә бер укыганнан соң, аны тагын кабатлап, берәр кеше, икешәр кеше, тагын бер җәмәгать җыелып укылмый. Тәравих намазы да шулай ук каза кылынмый. Тәравих намазын укымыйча калдырдык исә, ул да каза кылынмый. Әгәр намаз җәмәгать белән каза кылынса, кычкырып укыла торган рәкәгатьләрдә имамга кыйраатны кычкырып уку ваҗиб. Әгәр ялгыз каза кылынса, һәр рәкәгатьне кыйраатны эчтән уку ваҗиб. Мәсәлән, әгәр дә инде ахшам намазы, ястү намазы, иртә намазының фарызлары кебек, шушы вакытта җәмәгать белән, әйдә җәмәгать каза кылыйк әле дигәндә, ул Имам белән, җәмәгать белән укылганда кычкырып укылырга тиешле булганга күрә, ул вакытта кычкырып укыла. Әгәр дә инде ялгыз укырга, каза кылырга теләсәң, ул вакытта эчтән генә. Кайбер кешеләр, әлбәттә, ялгыз укыганда да ахшам намазы калды исә, аны каза кылам дип, аны кычкырып укырга бер күнеккән. Юк, бу очракта эчтән уку хәерле була. Шулай ук инде ваҗиб була. Казага калган намазларның тәртипләре билгеле булса, алар шул тәртип буенча каза кылыналар. Мәсәлән, бер көннең биш вакыт намазы да укылмый калган булса, иртәнге намаздан башлап, ястү һәм витр намазына кадәр тәртип буенча каза кылалар аны. Әгәр дә инде Анардан артык калган булса, инде икенче көннең алты-җиде намаз калган булса, ул вакытта, әлбәттә, кайсы намаз искә төшә, шул вакытта ансын алып каза кыла торган була. Ләкин бер көнлекке, мәсәлән, иртәнге өйлә калды. Башта иртәнгене каза кыла, аннан соң өйләне каза кыла. Иртәнге өйлә икенде укылмыйча калды. Башта порядок буенча, тәртип буенча, башта иртә, аннан соң өйлә, аннан соң икенде. Яки инде бишесе калган. Башта иртәнге, өйлә, икенде, ахшам, ястүне шушылай каза кыла. Ягъни тәртибе булырга тиеш була. Аннан артыграк булса, алты-җиде намаз булса, Анда башкача була. Берәүнең үз гомерендә дүрт-биш кенә намазы казага калган булса, ул кешегә вакыты кергән намазны укымыйча, иң беренче казага калган намазын уку, вакыты кергән намазны казадан соң уку фарыз була. Ягъни намаз вакыты кергән намазның дип әйтик, ул кергән намазның вакыты чыга торган булмасын. Мәсәлән, әгәр дә безнең өйлә намазы укылмыйча калды, икенде намазы вакыты керде. Әгәр дә икенде намазының вакыты кереп тә, иң беренче без нишләргә тиешбез? Иң беренче, әлбәттә, өйлә намазын укыйбыз. Каза кылабыз. Аннан соң икенде намазын укыйбыз. Ләкин икенде дә вакыты чыгып бара. Ахшам вакытына кереп, менә керәм, менә керәм дигәндә, әлбәттә, иң беренче икенде намазын укыйбыз. Вакыты чыкмаганны. Аннан соң тегесен каза кылабыз, иншаллаһ тәгалә. Вакыты кергән намазны казадан соң уку фарыз. Мәсәлән, өйлә намазы казага калган булса, икенде вакыты кергәч, әле сөйләгәнче кебек, башта өйлә намазын каза кыл, аннан соң икенде укыла. Әгәр гомерендә берәүнең алты намазы казага калган булса, ул ихтыярлы, теләсә әүвәл казага калган намазын укый, теләсә беренче итеп вакыты кергән намазын укый. Аның ихтыярында. Намазны каза кылу алдыннан азан һәм камәт әйтү сөннәт. Казага калган намазның алдыннан сөннәт һәм камәтне әйтү ул инде әлбәттә азанны һәм камәтне әйтү әлбәттә сөннәт. Әгәр өч намаз бер вакытта каза кылына торган булса, барысына да бер азан җитә, ләкин камәт һәрбер намазның фарызына шулай аерым-аерым әйтелеп, шулай каза кылына. Казага калган намазга түбәндәгечә ният кылалар, ният кылдым фәлән көндә, фәлән вакытта укылмаган иртәнге намазымның ике рәкәгать фарызын үтәмәккә халисан лилләһи тәгалә, Аллаһу әкбәр. Әгәр дә инде үз гомерендә бик күп намазлары казага калган кеше, картайгач шуларны үтәргә теләге, теләге чыкса, шушы рәвешле ният кыла, ният кылдым вакытында укылмаган иртәнге намазларымның иң соңгысын каза кылмакка. Халисән лилләһи тәгалә, Аллаһу әкбәр. Башка намазлар да шул рәвештә ниятләнә. Инде кабатлап әйтәбез, теге кайбер китапларда, кайбер җирләрдә, кайбер кешеләрнең фикерләре буенча намазның казасы юк дип баралар, ләкин дөресе, инде ул Хәнәфи мәзхәбенең фикхе буенча, шулай ук олы галимнәр әйткән буенча, өстеңдә калган вазифа бар. Вакытында укылмый калдың исә, син аны каза кылырга тиеш, әҗер савабы, әлбәттә, булмаска мөмкин. Ләкин өстеңдә вазифа тора. Кабергә төшкәч үк аның турында соралачаксың, ник укымадың? Каза кылган булсаң, соралмаячаксың. Шуңа күрә калган намазларны төрле сәбәпләр була кешеләрнең, адәм баласы, тере кеше, ул хатадан хали түгел. Шуңа күрә төрле сәбәпләр белән калган намазлар каза кылынырга тиеш, ләкин белә торып сәбәпсез намазны калдыру харам, олы гөнаһ. Вакытында уку безнең намазны, биш вакыт намазны биш вакытында уку ул фарыз. Җәмәгать белән уку ул сөннәт, әлбәттә, бездә. Аллаһ Субхана Тәгалә һәр вакытта да намазларыбызны вакытында үтәп, Аллаһ Тәгалә ризалыгын эстәп, ризалыгын табучылардан булуыбызны насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.